Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Гадиева, исәнмесез. Бүгінгі шығарылышының төп темаларына күшәбез. Әлмәт үзәге танымаслык үзгәрәчәк һәм аның нинди булачагын шәһәр халкы үзе хәл итә. Креатив процесслар фабрикасында 26 гектар мәйданны төзекләндерү буенча стратегик сессия узды. Сүз Жәлил, Мәрҗани, Шевченко һәм Нефтчеләр урамнары шикләрендә булачак урын турында барды. Безнең төшерү төркеме яңа үзәкнең архитектура концепциясенең нигезен нинди идеяләр тәшкил итәчәген белеп кайтты. Теманы Алсу Ахмәтҗанова дәвам итә. Большое спасибо, успешной и плодотворной нам работы. Ижады процесслар фабрикасы зур архитектура офисына әверелде. Сессияда катнашучылар төркемнәргә бүленгән. Аларның һәрберсе шәһәр киләчәгенә үз карашларын яклый. Биредә төрле яшь һәм төрле өлкә белгечләре катнаша. Спортчылар, менеджерлар, җитәкчеләр, архитекторлар, җәмәгать эшлеклеләре һәм башкалар. Значит, мы назвали нашу идею «Река времени», что навеяло как природной составляющей наличие вот этой вот воды, соединяющей озеро и водохранилище, а также то, что здесь, в этом месте, может проходить значительная часть нашей жизни. Оештыручылар сүзләренчә, аларга проект соңгы эшләмәгә киткәнче шәһәр халкы тавышын ишетү мөһим. Төп бурыч барлык идеяләрне туплау һәм Әлмәт үзәгендә кешеләрнең барлык категориялары өчен уңайлы уникаль мәйдан төзү. В рамках реализации данного проекта уже разработано... Бу проектны гамәлгә ашыру кысаларында фикер алышу нәтиҗәләре буенча архитектура концепциясе эшләнде. Анда берничә фикер һәм теләкләр ачыкланды. Аны төгәлләргә кирәк. Бу урында нәкъ менә бу стратегик сессияны үткәрү идеясе туды. Бу чара халыкның төрле катламнары, стейкхолдерлар мәнфәгатьләрен исәпкә алырга этәрер дип уйлыйм. Я считаю, что данное мероприятие, оно очень важное. Оно позволит учесть интересы разных слоев населения, разных стейкхолдеров, скажем так, этого нашего проекта. Идеялар дистәләгән. Кайбер командалар ачык һавада спорт кластеры булдыруны таләп итә. Икенчеләре әниләр һәм бәбиләр өчен уңайлы һәм куркынычсыз юллар кирәклеген искәртә. Иҗады яшьләрне дә, өлкәннәрне дә онытмыйлар. Проектларда урам биюләре өчен мәйданчыклар һәм чыгышлар өчен амфитеатрлар да бар. Катнашучылар арасында сәламәт яшәү рәвеше тренеры Айгөл Гыймадиева да бар. Аларның командасы бу мәйданчыкны кешеләр тулысынча ялга күчә алырлык итеп урнаштырырга тәкъдим итте. Это то место, такой внутренний лес, место, где можно подышать свежим воздухом. Бу урын урман шикелле, шәһәрдән чыкмыйча саф һава сулый ала торган урын булса иде. Әйтәдән кичкә кадәр эшләүче һәр кешегә ничә яшьтә булса да ял итү кирәк. С утра до вечера работает, учится, неважно сколько ему лет, ему необходимо в первую очередь расслабление. Именно этого в нашей жизни не хватает. Эвелина Гыйзатуллина өчен булачак һөнәргә беренче адым. 11-нче сыйныф укучысы Эвелина бүген тәҗрибәле экспертлар белән беррәттән Әлмәт үзәгенең нинди булачагын хәл итә. Булачак архитектор мондый сессияләрнең югары уку йортына керер алдыннан иң яхшы практика булуына ышана. Новые точки притяжения для разной целевой аудитории. Төрле максатчан аудитория өчен яңа җәлеп итү нукталары кирәк бу урында. Шәһәребезнең уникаль образын булдыру, туристларны җәлеп итү өстендә эшләү мөһим. Привлечь туристов, гостей. Стратегик сессия дәвам итә. Барлык тәкъдимнәр архитекторлар тарафыннан җентекләп анализланачак. Алсу Ахмәтҗанова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайда территориаль иҗтимагый үзидарәләр һәм иҗтимагый советның безнең көч бердәмлектә исемле конференциясе узды. Әлеге очрашуда район һәм шәһәр советы депутатлары, җитәкчеләр, актив халык, педагоглар һәм мәктәп директорлары катнашты. Конференция Ознакай шәһәр гимназиясе базасында узды. Кемдер мәдәният үсешенә өстенлек биргән, икенчеләре кул эшләрен үз итә, спортка, иҗатка, волонтерлык юнәлешенә багышланган почмаклар да бар иде. Бүгенге очрашу барышында һәрбер территориаль иҗтимагый үзидарә үз эшчәнлеге буенча күргәзмәләр тәкъдим итә. Аларның җитәкчелеге әлеге эшчәнлек буенча чыгыш ясый. Шунысын да искәртеп үтәргә кирәк. Ознакайда барысы 13 территориаль иҗтимагый үзидарә, Актүбә бистәсендә 4 эшләп килә. Территориаль иҗтимагый үзидарәләр урыннарда киң социаль эшчәнлек алып бара. Торак коммуналь хуҗалык өлкәсендә төзекләндерү эшләрен башкара. Хокук бузуларны кисәтү белән шөгыльләнә. Масса күләм мәдәни һәм физкультура сәламәтләндерү чаралары оештыра. Без инде менә шушы частный секторлар белән, менә квартирный өйләр белән күбрәк эшләйбез. Бүгенге көндә Пушкин урамында, Җәлил урамында күбрәк безгә территорияга керә инде. Территорияда менә политехнический техникум тора. Без алар белән дә күп эшләйбез.
Шул территорияда үзем туып үстем. Мені көп кеше беләләр. Көп кеше җыелышып, кирәк чагында бергә күмәк итеп чыгалар. Алга таба очрашу сәхнәләштерелгән чыгышлар белән дәвам итте. Конференциянең икенче өлешендә тәҗрибә уртаклашу һәм җирле үзидарә үсеше перспективаларын тикшерү буенча пленар сессия узды. Районның иҗтимагый советы җитәкчесе Лилия Әхмәдишина белдерүенчә, территориаль иҗтимагый үзидарәләр районда үз эшчәнлеген 2014 елдан уңышлы алып бара. Главная задача которых Аның төп бурычы инициатив гражданнарны табу, җәмәгать тормышына кызыксынуны хуплау һәм 2030 ел стратегиясенең төп максатларыннан берсе волонтерлык хәрәкәтен үстерү. ТОС җитәкчеләре, алар битараф булмаган кешеләр, грантларда катнашып, укытучылар. Грантлар беренче чиратта безнең территорияләрне үстерүгә юнәлдерелә. Күпме балалар мәйданчыклары, матур локацияләр, уен һәм спорт мәйданчыклары төзелә. Буларның барысы да өлешчә безнең территориаль җәмәгатьчелек үзидарәләренең эше. общественного самоуправления. Район башлыгы Марсель Шәйдуллин активистларның хезмәтен югары бәяләде һәм территориаль иҗтимагый үзидарәләрнең хакимият белән халык арасында ышанычлы бәйләүче звено булып торуын ассызыклады. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Кора көзі балалар бакчасында татар телен үстерүнең 2 тел бер йөрәк исемле педагогик практикалар фестивале узды. Шара республиканың көньяк чыгышындагы мәктәпкәчә белем бирү педагогларын берләштерде. Очрашуның төп максаты татар телен саклау һәм популярлаштыру эшендә тәҗрибә уртаклашу, заманча методикалар турында фикер алышу һәм профессиональ бергәлекне ныгыту. Фестиваль Ярмәк вагы халык биюен башкару буенча остаханәдән башланды. Самара өлкәсенең Ярмәк авылында барлыкка килгән ритм һәм хәрәкәтләр кунакларны халык традицияләре атмосферасына чумдырды. Фестивальнең практик өлеше остаханәләр сериясе белән тәкъдим ителде. Педагоглар мәктәпкәчә яшьтәге балаларда сөйләм һәм тел белән кызыксынуга китергән нәтиҗәле карашлары белән уртаклашты. Родной язык для детей – это родной язык бабушек, дедушек, мам, пап. И странно было бы, чтобы проект «От нефти детства. Диалог с будущим» в диалоге не использовал родной язык. Алсу Нигъмәтуллина китап трейлеры булдыру тәҗрибәсе белән уртаклашты. Бу баланы китапны укыганчы ук кызыксындырырга ярдәм итә торган кыска видеороликлар. Бук трейлерларның карау файдасы минемчә ул кызыксындыру арттыру. Шушы әсәрләрне, китапларны уку, алар үзләре укый алмасалар да әти-әниләреннән сорагачтан әти-әнинең баланың мөрәҗәгатенә әти-әни юк дип беркайчан да җавап бирми. Алар инде укыйлар. Ланда Шәвәлиева кызыклы сызымнар эш дәфтәре белән эшләргә өйрәтә. Катнашучылар үзләре дә биремнәрне башкарып карый. Дәфтәрдәге иҗади биремнәр һәм күнегүләр күз аланы үстерүгә, график күнекмәләрен ныгытуга һәм матур язуны дөрес куюга ярдәм итә. Барлык өйрәтү уен һәм мавыктыргыч формада үткәрелә. Тәкъдим ителгән практикалар арасында Евгений Шулешканың кече таблицалар методикасы, сказариум уен форматлары, театр технологияләрен куллану, анимацион проектлар булдыру һәм башка инструментлар. Катнашучылар балаларны уен, иҗат һәм үзара бәйләнеш аша укытуга җәлеп итәргә мөмкинлек бирә торган социаль уен алымнарына да аерым игътибар бирделәр. Biz mультфильмнар ясау буенча төрле ярдәмле әсбаплар эшлибез һәм һәр Соболев буенча башка укыган курслар буенча да һәр проекттагы эшләребезне татарчага әйләндереп, башка коллегаларыбызга татар телендә тапшырабыз. Татнефть компаниясе мәгарифне үстерүгә һәм мәдәни мирасны саклауга юнәлдерелгән инициативаларны эзлекле рәвештә хуплый. 2 тел бер йөрәк фестивале тел аралашу чарасы гына түгел, буыннарны берләштерүче мәдәни нигез булуын раслый. Алсу Ривера, Фәлсафин, яңалыклар вакыты, Үлчәлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә күркәм традициягә әверелгән Сәлам Тукай квест уены узды. Анда халабыз мәктәпләреннән 5 команда катнашты. Татарстан нефтенә 60 ел исемендәге мәдәният һәм ял паркы локацияләрендә һәр команда үз биремнәрен үтәде. Музыкаль клип төшерде, Тукай әсәрләрен укыды. Ял итүчеләр белән әңгәмә уздырып, үзләрен журналистикада сынап карады. Акыллы биремнәр үтәде. Биремнәрнең видео җавабын ВКонтакте шелтәрендәге төркемгә җибәреп барырга тиеш булдылар. Жюри исә экраннар аша
карап бәяләп тұрды. Нәтижеде күшмәк кубок быйыл ұйыштырушылар командасында 2-нче лицейда қалды. 47-ші балалар бақшасында ғадәти болмаған эко шара узды. Ефек һәм бәрхет урынына полиэтилен, мунчала һәм газета. Балалар 2-нче шималдан костюмнар әзерләгән. Шүп шарның сәнгатькә, гади пакетларның күлмәкләргә әверелү турында алдағы минутларда. Бу коллекцияның төп кагыйдәсе гадәттә шүп савытына җибәрелгән бар нәрсәнең дә кулланышка керүе. Макулатура, шүп пакетлары, төрү пленкасы һәм хәтта мунчалалар бар. Оештыручылар әйтүенчә, әлеге чарага әзерлек балаларны да, әти-әниләрне дә берләштерде. Минем өчен бик мөһим чара, чөнки безнең табигатьне яратырга һәм хөрмәт итәргә кирәк. Һәм бу иң беренче адымнар балалар бакчасында башланадыр дип уйлыйм. Бу әлбәттә теориядә гына түгел, практикада да бик яхшы сизелә. Әлеге чара белән кечкенә малай һәм кызлар улларга кулланыштан чыккан әйберләрнең икенче тормыш өчен дә матур булуын мөмкинлеген искә төшерде. Это очень важно приобщать детей к бережному отношению к окружающему миру, начиная с детского сада и продолжать в детском саду. И основное уж в семье поддерживать все это любовь к природе, к всему окружающему. Экологик экойлык кысаларында балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр тәрәзә төбендә бәләкәй бакча оештырганнар. Монда һәр үсемлек яшь агрономнарның контроле астында. Моннан тыш балалар бакча территориясендә агачларда утыртты. Һәр үсенте нәни Әлмәтленең туган шәһәренә керткән өлеше, ди оештыручылар. Алсу Ахмаджанова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт компаниясе. Нефтче мәдәният сарайында Татнефть профсоюзы тапкырлар һәм шаяннар лигасының беренче уеннары узды. Юмор сталыгы һәм гаҗәеп команда рухы бәйрәме эштә генә түгел, ял итүдә дә югары профессионаллык күрсәтүчеләрен берләштерде. Суп из одной рыбы называется уха. А суп из 3 рыб как называется? Как? Сәхнәгә бер артлы 21 команда чыган. Төрле һөнәр ияләре үзләренең бурычларын вакытлыча туктатып, юмор осталыкларын күрсәтеп көрәшә. Бу уен язып куелган репликалар белән чыгыш ясау гына түгел, төрле тормыш хәлләрен юморга борып җибәрә белү. Татнефть профсоюзы лигасы сәхнәсендә командалар тагын бер тапкыр юмор һәм үз җыелмасына тугрылык өчен бернинди дә киртә юк икәнен исбатлады. Хәтта гипс һәм таяклар да монда кызыклы чыгышның бер өлешенә әверелә. Звукач, очень смешно. Ты бы еще «ты беги-беги» поставил. А такая ситуация происходила с каждой девушкой. Это все по-настоящему, никакой бутафории, все натуральное у нас. Специально за месяц сломала ногу до КВН. Шаяннар һәм тапкырлар клубы 2024 елда яңартылган иде. Элекеге катнашучыларның күп санлы үтенечләренә җавап итеп, профсоюз бу масштаблы чараның оештыручысы булды. Бу корпоратив культураны һәм хезмәттәшләрнең ялын тәкъмин итүдә аның ролен раслый. Хочешь в номерах участвовать? Нет, спасибо, сами. Безнең производствода эш күп. Шуңа күрә безгә теге разбавлять итәргә, бераз шундый отвлекаться итәр өчен шундый мероприятиялар кирәк. Без бергә җыелып, коллективны берләштерә, без яңадан үзебезне икенче яктан үзебезне күрәбез. Вон сидит, смотрит, улыбается и делает вид, будто не узнает. Кто? Кто? Герой турецких сериалов. Да кто это? Сын султана, Айдар Султанович. Вместе ведь раньше в одной команде играли. Вместе ведь двигались. Но ты далеко пошел. Я в Мактаме сошел, а ты дальше пошел. Сойлап алу турлары нәтиҗәләре буенча ярым финалга 12 команда узды. Чираттагы тагын да кызыклырак этап сентябрьгә планлаштырылган.
Сцепите руки в замок на затылке, локти смотрят вперед. На раз, два разводим локти. Да, очень двусмысленно от председателя правкома звучит фраза «на раз-два разводим». Юбилейный спорт сарайында бірдәм үші хоккей лигасының Татнефть профсоюзы кубогына ярышлары тәмамланды. Быйыл ойыннар хәвәскер һәм спорт школьник дивизионнарында узды. Башта командалар әйләнмә система буенча уйнап, иң көчлеләре икенче этапка чыкты һәм төп бүләкләр өчен көрәшне дәвам итте. Хәвәскер дивизионының хәлиткеч матчында Татойлгаз белән система сервис командалары көч сынашты. Спорт школьник дивизионы финалында исә Әлмәтнефть һәм Милләнефть очрашты. И вот уже который год Компания җитәкчелеге предприятиеләребез хезмәткәрләре арасында 3 спорт лигасы уеннарын оештыру инициативасын хуплады. Менә инде берничә ел турнир уза. Командалар саны арта бара. Без аларны дивизионнарга бүлдек. Төрле әзерлек дәрәҗәсенә карамастан командалар рәхәтләнеп уйный. Беренче чиратта үзләре өчен һәм үз яклаучылары өчен. в первую очередь для себя, но и во вторую очередь для своих болельщиков. Тулы трибуналар, йөзләгән җан атарлар, хезмәттәшләр, гаиләләр, дуслар, алар барысы да уйнаучыларга ярдәм итәргә дип килгәннәр уенга. Җәлилдән Илмир Гәрәев, Милләнефть, нефть һәм газ чыгару операторы. Сменаны эшләп чыккач, ул эш коралларын хоккей таягына алыштыра. Аның өчен спорт яңадан көч туплау ысулы. 14 яшеннән үк бездә шу баштан мәктәп өчен ярышса, хәзер инде үз идарәсенең намусын яклый. Эштән соң уйныйбыз, бызыбыз бар Бушидода. Тренироваться итәбез 3 тапкыр, атнага 3 тапкыр. Хәвәскер дивизионында матч йомгаклары буенча система сервис командасы алтын медальгә лаек булды. Спорт школьник дивизионы финалында узган ел чемпионы Милләнефть командасы быел да үз статусын раслады. Әлмәт баскетбол лигасы сезонны япты. Узган яллар финал уеннар, тренерлар һәм судьялар өчен остаханәләр төбәк баскетболының топ спикерлары катнашында панель дискуссияләрне берләштерде. Заманча баскетболда бәхәсе очраклар еш туа. Шуңа Халыкара баскетбол ассоциацияләре федерация арбитрыннан аңлатмалар төбәк җәмәгатьчелеге өчен зур тәҗрибә булды. Без хороших судей тяжело развивать баскетбол, потому что должны, я думаю, что двигаться параллельно два направления. И в Альметьевске как раз в этом плане тоже ведется очень хорошая работа. Интерактив зонада теләгән һәркем үзенең буен, кул һәм аяк зурлыгын Милли баскетбол ассоциациясе йолдызлары габаритлары белән чагыштыра алды. У меня, допустим, 43 размер, я встаю, но это я в обуви. Естественно, даже в обуви я не могу полностью заполнить все пространство его стопы. Финал уеннар аеруча кызыксыну уятты. Беренче лигада Dream Team һәм Стеклянный Орел командалары очрашты. Финал сиренасы Баулы командасының җиңүен теркәде. Беренчегә әйтәм рәхмәт үзебезнең тренерга Хамид Руслан Тәлчегә. Бик әйбәт тренировать итте, бүген булышты безгә финальный уенда. Без җиңдек, без шат. Иң яхшы уенчыларга, призерларга һәм җиңүчеләргә медальләр һәм сертификатлар тапшырылды. Бүгенге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Бәйрәмнәрегез күңелле үтсен. Исән сау булыгыз.